Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Halkımız kaydağını yaşasa da tuğan tilimizni, gırıf gadetlerimizni saklap kalığı için şaktı işler başkara. Alar bilen biz sizinle de tanıştıp durabız. Көңіл беріп қылған қызмет bir kimde bir taraf kaldırmay. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Şahıslerde Firdevs Vafina. Bolalarını yaratmasan, içki dünyalarını görebilmesen, onlarını anlayabilmesen, mektepte işlep durunun kiregi yoktur deyip uylayım. Şüprelde Munşali okuları. Gırıp gadetlerinin kileceği bağlar hem anıklar kolunda degen tema aslında ötkərəbiz bugünkü bayramını. Şuna göre pek köpüne bu gırıp gadetlerge yılalarga ektibar berəbiz. Taşkent'ta gımır etuvchi Şakur Seyfulli. Valla vaxtda filan sazmeni biz frontka yardım etəbiz. Biz kuvana işledik. İrteden şu küçük bir işe kadar. Jidi Pulat'ta Saban toyu. Kaydağına Tatar yaşamasın, kay жерде yaşamasın. Her vakit Tatar nişik özünün dini saklagan şekilde şulay yok, özünün matur güzel gırıp gadetleri de saklap geldi. 1 sentyabr bilim günü. Şeşek tutkan balalar, dulqınlangan ata-analar hem oqtuvchilar maktabga aşığa. Tatar halkı her vakit bilimge, ang bilimge umtilgan. Balalarımızın, halkımızın kileşegi muğalimler kulunda desek de yalgış bulmaz mıgayın. Oqtuvchi isimine layık bulu zor batırlıq, bari güçlü ruhlu şahıslarına bu işini başqara alatırganlardır. Kilesi geroyımızın muğalimlik stajı 48 yıl. Sözümüz Firdevs Gabdilnur kızı Vafina turunda. Көп yıllar indi ol Qazan şəhərinin Tatar tilində bilim verуші 149-cı lisey direktoru. Öz vaxtında məktəblərdə Tatar tilini oxutuq üçün can atıp, tırışıb verуші də bola ol. Şəxslər səhifəsində Tataristan Respublikasının ad qazanğan oxutucusu Firdevs Vafina. Аның көне шулай башлана. Көн сайын балаларның татарча исәнләшүен ишетү, алар белән очрашу, аралашу, яшәргә һәм эшләргә дәрт бирә ди ул. Мин эшемә ошып киләм, канатланып киләм. Менә шул балалар ниндидер, алар кәефне төшерә дә әлбәттә, алар кәефне күтәрә дә, ниндидер көч бирәләр. Иң беренче чиратта балаларны яратырга кирәк. Balalarını yaratmasan, içki dünyalarını görebilmesen, onlarını anlayabilmesen, mektepte işlep durunun kiregi yoktur deyip uylayım. Firdevs Gabdilnur kızı Mariyel Respublikası Bərəngir rayonu Partyanur avılında dünyaga kилә. Колхозчылар гаиләсеннән. Бала чагы бик бәхетле узган. Biz bit avul balalar рәхәтләнеп, тәгәрәп җирдә үстек. Biz эш эшләп үстек. Безнең инде сәламәтлек тә бәлки икенчерәктер, бәлки түгел, дөрестән дә шулай. Хәзерге заман белән теге чордагы балаларны чагыштырып караган вакытта әлбәттә инде балалар инде алар нинди генә чорныкы булса да алар балалар. Шуның өчен ул бала һәм аның чагасы да бар. Һөнәргә кызыксыну уятучы беренче мөгаллиме әтисе ягыннан туган булган Нурания исемле укытучы була. Мин аның инде дәфтәр тикшергәннәрен күзәтәдерем, кызыгып карыйдырым. Менә үземне хәтерлим, башлангыч мәктәптә укыган вакытта шул заман укытучы кыяфәтенә кереп, әнинең мамык шәлләрен аркама куеп, урындыкларны тизеп, өйдә укытучы булып уйнаганым хәтеремдә. 8-нче сыйныфны тәмамлагач ГАЗ-53 машинасының арбасына утырып Арча педагогика училищесына юл тотуын бүгенгедәй хәтерли. Нәкъ менә әлеге уку йорты укытучы һөнәренең серләренә бу хезмәтне яратырга һәм чын мөгаллим булырга өйрәтә. Укуын тәмамлауга 19 яшьлек кыз Партянур урта мәктәбендә башлангыч сыйныф укытучысы булып эшли башлый. Шунда ук югары сыйныфларда музыка дәресе бирә. Менә шул миннән бик күпкә олы әниләр 19 яшьлек шушы яшь кенә кыздан ниндидер киңәшләр сорарга, ниндидер шунда үзләрендә туган сорауларга җаваплар алырга алар киләләр иде мәктәпкә. Үзен төрле өлкәләрдә сынап караса да мәгариф системасыннан читкә тайпылмый ул. Ире Ивановага юллама алгач, анда да рус теле һәм әдәбияты укыта. Казанга кайткач, балалар бакчасында мөдир булып эшли. Шул вакытта ук беренчеләрдән булып анда татар төркеме туплаган. Совет районының 72-нче мәктәбендә директор урынбасары булганда да рус балаларына татар телен укыту буенча эшне нәкъ менә алар башлап җибәрә. Шәһәрнең, районның, хәтта республиканың бик күп мәктәпләреннән килеп шушы методиканы өйрәнделәр. Бу инде Игорь Львович Литвинов методикасы иде. 2001 елда Совет районында 20-нче татар гимназиясе ачыла. Өр-яңадан башлар өчен эшли белгән, тырыш җитәкче кирәк була. Гөрләп торган мәктәптән урамда ачылган бинасыз гимназиягә директор итеп Фирдәвс Вафинаны куялар.
менә шушы 20-нче гимназияны үзебезнең кулыбыз белән дип әйтим инде, төзеп, чистартып, юып, барлап, кайдадыр бәлки инде каршылыкларны менә аларга бирешмичә, шулай итеп 20-нче гимназияны без 39 бала белән ачып җибәрдек. Инде 15 елга якын татар телендә белем бирүче 149-нчы лицей директоры ул. Микрорайонда төрле милләт халкы яши. Фирдәүс Габделнур кызы һәр ата-ана белән аралашып, милли лицей булгач, тәрбия эшләре татар телендә алып барылуын аңлата. Мәктәпне бетереп чыккан вакытта безнең 11-нче сыйныф укучыларыбыз сәхнәгә чыгып, татарча безне котлыйлар, шигырьләр сөйлиләр, җырлар җырлыйлар. Менә бу инде әлбәттә куанычлы. Без инде менә Татарстанның иң яхшы мәктәбе конкурсының призеры. Шулай ук республикабызның Каюм Насыри исемендәге бүләгенә лаек булган коллектив. Аның өстенә 1000-лек грантка ия булдык. Бу Россия күләмендә үткән иң уңышлы мәктәп гранты иде. Без ул исемне дә ала алдык. Эш нәтиҗәләре лицей турында сөйләгәндә аның күзләре яна. Шулай булмыйни. Булар барысы да иң беренче чиратта аның тырышлыгы. Укуда да, спортта да лицей алдынгылар рәтендә. Биредә җылы атмосфера тудырылган. Ул мәктәпне җылы бер балаларга рәхәт урын итү өчен үзенең бөтен көчен куя. Ул бик таләпчән җитәкче, ләкин шул ук вакытта һәрбер укытучының эш нәтиҗәсен вакытында күреп ала, бәяли, зурлый. Мине иң гаҗәпләндергәне шул, ул лицейдагы 1000-дән артык баланың һәрберсенең исемен дә белә, гаилә хәлен дә белә. Һәм чыгарылыш сыйныфларга аттестат тапшырган вакытта һәрбер баланың үзенчәлекле сыйфатларын әйтеп, искә алып, шундый матур итеп тапшыра. Укытучының мәктәптән чыккач та эше төгәлләнми. Дәфтәрен дә тикшерергә, дәрес планын төзергә, өйне дә карарга кирәк. Эше тавык чүпләп бетермәслек. Фирдәүс Габделнур кызына иртәнгә кадәр дә мәктәптә утырырга туры килгәләгән. Бер вакытта да әгәр дә гаилә тарафыннан, менә якыннарың тарафыннан сине аңлау юк икән, әлбәттә, менә бу көнне төнгә бәйләп бу эшне алып барып булмый берничек тә. Шуңа күрә инде менә бер вакытта да мин кайда булдың, ник соң кайттың, нишләп йөрдең дигән сүзне минем ишеткәнем булмады. Шуңа күрә мин бик рәхмәтле. Улы һәм кызы Мәскәүдә яши, тормышта үз урыннарын тапканнар. Әтиләре кебек рәсем язсау, сызу, төзүчелек өлкәсенә киткәннәр. Бу ике бала, алар үзләренең тырышлыклары белән үстеләр. Чөнки мин бит инде һаман мәктәптә булдым. Бәлки инде минем аларга җылылык та җитмәгәндер, шулай бит бәлки игътибар да җитмәгәндер. Кызым кисәк-кисәк әйтеп тә куя, син һәр вакытта чит балалар белән булдың дип. Бүген алар икесе дә бәхетле, шуңа күрә алар бәхетле булгач, без дә бәхетле. Аның энергиясе бик көчле, бер урында озак утырып тора алмый. Хәтта миңа кай вакытта әйтәләр менә завучларым, Фирдәүс Нурны, сез мәктәптә лә унаумы дип. Әле генә коридорның бу башында беренче катка төшәбез, сез инде монда дип. Шуңа күрә, беләсезме, мин башка һөнәр сайламас идем бүгендә, әлбәттә катлаулы, әлбәттә авыр, ләкин шул ук вакытта аның бик матур, уңай, рәхәт яклары бар. Нәкъ үз урынында ул, балалар яратучы, татар җанлы директор. Бәйрәм белән сезне Фирдәүс Габделнур кызы. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Моннан 15 ел элек кечкенә генә авыл җыен итеп башланган бу чараны оештыручылар еллар узгач ул төбәгара дәрәҗәгә күтәрелер дип уйлап та карамаганнардыр. Бүген ул үз мәйданына Идел буе төбәкләрендә яшәүче дин кардәшләребезне танылган ганимнәрне һәм дин белгечләрен җыя. Сүзебез республикабызның Шүпрәле районы Мунчали авылында 16-нчы тапкыр узучы милли мәдәни һәм дини бәйрәм Мунчали укулары хакында бара. Теманы үз хәбәрчебез Рамис Сафин дәвам итә. Шүпрәле Татарстанның көньякын батышында урнашкан районнарның берсе. Ульян өлкәсе һәм Чуаштан белән чиктәш Шүпрәле яклары зур урманнар, мул сулы елга, күлләр белән мактана алмаса да, телне, динне һәм халкыбызның гореф-гадәтләрен саклау буенча күпләргә үрнәк булып тора. Бүгенге чарада шуларның берсе. Бәйрәм узучы мәйданга килеп керүгә кунакларга кызурлау, килен төшерү, балага исем кушу кебек йолаларыбызны күрсәтәләр. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, ла илаһа илляллаһ Мухаммад Расулуллаһ. Ул калагына баштан 3 мәртәбә Илһам улы Нур Ислам, Илһам улы Нур Ислам булсын, Илһам улы Нур Ислам булсын.
Бүгінгі шараның төп мәйданчығына, сәхнә янына барып жеткәнче бирегә килүчеләргә бик күп күргәзмәләр карап, милли сувенирлар, китаплар белән сәүдә итү нокталары аша узарга туры килә. Моңа кадәр бары тик телевизорларда гына күргән сепараторда без бүген монда рәхәтләндереп каймак аерта алабыз. Һәм анда аннан чыккан каймакны гүбегә салып, менә монда рәхәтләнеп майга әйләндерәбез моны, әйме? Менә бу аннан чыккан майын димме? Моны авыз итеп карарга була, әйме? Бу готовый майынды. Бу тибет майы түгел, настоящий сыер майы. Әйткәнемчә, бүгенге зур җыенда татар китабына да зур урын бирелгән. Меңәрләгән тираж белән чыгучы, дистәдән артык китап авторы Зифа Кадирова белдергәнчә, китап алучы күп. Аның китаплары кибет киштәләрендә зак тормый. Чөнки гади тел белән тормыштан алынган сюжетларга корылган әсәрләрне халык бик тиз үз итә. Тормышта шул хәтлек сюжет күп, аны язып бетерерлек түгел. Аны уйлап отырырга да кирәкми. Ну, конечно, аның арасында художникның үзенең хис тойгылары була. Аны тормышны мин үзем дә бик күп әйберләр кичергән кеше. Шуңа күрә миңа буларны бирү җиңелрәк. Зифа белән янәшәдә генә татар халык музыка уен кораллары остасы балаларны, аларны ясау һәм уйнау серләре белән таныштыра. Менә буларны беләсезме? Кашык. Кашыклары, менә булары таш сыбызгы, кызыл балчыктан эшләнгән шундый сыбызгылары урысча акарин дип атала. Мәгълүм булганча, Россиянең 7 төбәгендә Мунчали дигән авыл бар. Бүген Чүпрәлегә кунакка Түбән Новгород һәм Пенза өлкәләрендәге Мунчали авылларыннан да кунаклар бар. Безнең Мунчалидан киткән бөтен калган Мунчалилар. То есть Дрожановский районда алар көңелләрендә тота, что килгәннәр бездән. Эч семья килгән гаилә. Вот алар бездән чыга. И Пензага да шулай ук бездән чыгып киткәннәр. Сезгә ничек? Безнең Пенза өлкәсендә Мачали авылы урнашылган 1907 елны Касимов ягыннан һәм Вадинск, шундый Вадинск районында бывший Керенск ягыннан килгән халык урнашкан безнең авылда Мачали авылында. Һәм бер фикер буенча шушы Вадинск районы Мачали авылына карата анда безнең дә Мачалейкага исем кушылган. Икенче фикер буенча авылыбыз уртасында уза Мачатка елгасы, шушы Мачатка елгасына карата исем кушылган. Икенче фикер буенча анда борын вакытта безнеке ясаганнар Мунчала, шул Мунчала буенча исем кушылган авылыбызга. Быелгы Мунчали укулары тулысы белән балаларны милли йолалар белән ислам дине нигезләрендә тәрбия кылуга багышланган. Гырбгатларның киләчәге балалар һәм оныклар кулында дигән тема астында үткәрәбез бүгенге бәйрәмне. Шуңа күрә бик күп менә бу гырбгатларга, йолаларга игътибар бирәбез. Бу халкыбызда сакланган йолаларны күрсәтәбез. Үзебезнең гырбгатларыбызны яңартабыз. Әби бабайларыбыздан килгән, безгә мирас булып килеп җиткән шушы әйберләрне без аларны кулларыбыз белән тотып, үз күзләребез белән күрдек икән. Әлхәмдүлилләһ, без югала торган халык түгел. Моннан 16 ел элек Мунчали авылы кысаларында гына башланган чара еллар узгач ил күләм чарага әверелә. Элек елларында дини җыен буларак башланып киткән иде. Менә ахыргы еллардан да бу күбрәк безнең милли гырыф-гадәтләрне саклап калырга, йолаларны һәм менә телне үстерүдә, мәдәниятебезне үстерүгә юнәлгән чара. Милләт бер җилдан бер җилдан бала алай түгел, бергә барсак, теге нәтиҗәләрәк булыр дип менә берле һәм дүлле сан бар бит инде. Әйтәм, яна шабарса 10 була бит инде. Яна шабарса 10 тапкыр нәтиҗәләрәк эшләр. Җәлил хәзрәт белдергәнчә, Сабан туйны гына түгел, мондый җыеннарны да башка татар авылларында да башлап җибәрергә иде. Чөнки бу күңел ачу, кәеф сафа кыру өчен генә түгел, гырыф-гадәтләрне кайтару, аларны бала аныкларыбызга күрсәтү өчен дә менә дигән мәйданчык. Чүпрәле районыннан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Ташкентта гомер итүче Шәкүр Сәйфуллин. Бала вакытта тирән сознание юк, без фронтка ярдәм итәбез. Без куана эшләдек. Иртәдән шул кичке 5-кә кадәр. Җиде Пулатта Сабан туе. Кайда гына татар яшәмәсен, кай җирдә яшәмәсен. Һәр вакыт татар ничек үзенең дине саклаган шикелле, шулай ук үзенең матур, гүзәл гырыф-гадәтләрен дә саклап килде.
Хезмәт фронты ветераны, татар мулласы, оныкларның яраткан бабасы. Сөз Ташкентта яшәүче милләттәшебез Шәкүр абый Сәйфуллин турында бара. 95 яшьлек бабабыз үзенең яхшы хәтере, төс сыны һәм ачык игелекле йөрәге белән сокландыра. Тире зирәклек, рухныклыгы, туган телебезгә һәм динебезгә булган мәхәббәт үрнәге белән тулырак махсус хәбәрчебез таныштырачак. Әтисе Казаннан, әнисе Оренбургтан. Шәкүр абый үзе исә 1928 елда Ташкентта туа. Тыныч тормыш 13 яшендә өзелә. Сугыш башлана. 6 сыйныф укучысын боеприпаслар ясау заводына станок артында эшләргә җибәрәләр. Әлбәттә бер сыйк кына бер бульон үләннән бер кашык шуны пшонка кергән булса, будай кергән булса, шу ну ашасын көтеп торып тыпырдап та карын ач. Ну бар елы шурпа инде нинде булса шу полуголодный вакытта эшләдек шу. Ләкин бала вакытта бик тирән сознание юк, без фронтка ярдәм итәбез. Biz kuvana эшләдек. Иртәдән шу кичке 5-кә кадәр. Сугыштан соң ул фабрика завод училищесендә укып, авиация заводында эшли башлый, самолетлар җыюда катнаша. Әмма Шәкүр абый йөрәгендә аерым урынны һәрвакыт дин биләгән. Ичке дөньябызны байтырга кирәк. Шуның өчен ислам дине күбрәк шунарга ударение ясый. Гаиләдә ата-ананың тәрбиясе белән яшәгән балалар азап-тозып йөрми. Худай безгә гомер бирде, ризык бирде. Әнә шуны хакын түләгез дип халыкка әйтәм. Аның түләге гыйбадәттә. Гыйбадәт илемдә, илем бер-беренә багланган. Әнә шуны яшьләрне иң асасы кирәкле нәрсәгә өйрәтегез безнең яшьләребезне. Шәкүр абыйны Ташкентта татар мулласы дип йөртәләр. Бу юнәлештәге хезмәт дәверендә ул 70-100дән артык кешене җиназа намазлары укып, соңгы юлга озатты. 35-40 ел эчендә бөтен Ташкентны әйләнеп чыктым. Мине яратып калдылар. Шу татарча да, урысча да төшенерлек булсын дип, үлем бар, туу бар. Бала туса азан кирәк. Үлсә җиназа укырга кеше юк әле мин яшьлегемдә. Әтиемә үзем җиназаны кыязда карап укыдым. Бу 72 ел тәмам назад әти үлгәнгә. Хөрмәтле бабабыз, оныклары һәм оныкчыклары күңеленә мәгърифәт, туган тел һәм мәдәнияткә, дингә мәхәббәт орлыклары салып тәрбияләргә тырыша. Оныкларның берсе хәтта бабасына аерым вәгъдә ди бирде. Дай Бог, мы когда-нибудь сможем маленькую мечеть построить, и если нам разрешат, если позволят здоровье, возможность, и назовем твоим именем. Без кадерле бабабызга сәламәтлек теләп, мәчет ачылуын көтәбез. Сез исә бу чараны соңрак татарлар тапшыруында күрә алырсыз. Сәрвиназ Кәримова, Мирзакир Мирсагатов, Татарлар, Ташкент. Иртыш буе Сабан туе җиде Пулат шәһәренең барлык халкын яңадан җыйды. Быел һәркем яраткан милли бәйрәмне август ахырына күчерергә туры килде. Чөнки җәй башында биредә урман янгыннары купты. Ә бүген Иртыш янындагы матур утрауда традицион музыка яңгырады, биюләр, уеннар, конкурслар оештырылды. Шулай ук татар ашлары тәкъдим ителде. Тулырак киләсе язмада. Көнчыгыш Казанстанның Семей шәһәре электән Җидепулат Семипалатинск дип аталган. Һәм аның рәсми тарихы 1718 елдан, ягъни урыслар биредә хәрби ныгытма салган вакытлардан башлана. Һәр хәлдә биредә гомер бакый төрки халыклары яшәсә дә, һәм әлбәттә татарлар да бу шәһәр тарихында зур эз калдырганнар. Әле дә биредә шулай абруйлы яшәп яталар. Ә бу көннәрдә Җидепулат шәһәрендә урнашкан полковничий, хәзерге Бәйбетчелек дип аталган утравында татар милли бәйрәме Сабан туйны ватандашларыбыз киң калаш белән билгеләп үттеләр. Ел саен үткәрелә торган халык тантанасы төрле милләт кешеләрен бердәм шанарак астында берләштерә. Гасырлар буе әби бабаларыбыздан саклап килгән бәйрәмебез менә бүген көнгә хәтле дә Аллага шөкер җитте. Менә яуш буынга да Аллага шөкер менә без аны җиткерергә тырышабыз. Әйтергә кирәк, татарлар Казанстанда мәчетләр генә төземәгәннәр, балаларны укыту өчен мәдрәсәләр дә ачканнар. Аларда шул вакытта башка мәдрәсәләрдә булмаган малайлар да, кызлар да укыган.
Мондай мәдрәсәләрнең берсендә башлангыч мөселман белемен танылган казах шагыйре, философ, фикер иясе Абай Кунанбай улы алган. Һәм күптән түгел җирле яшь тарихчы Мадияр Насыров Җидепулат шәһәренең иске мөселман зиратында Абайның укытучы Риза ад-Дин ибн Валидның каберен тапкан. Быелгы җылы менә безнең муллабыз, хәзрәтебез Рамил Сагынай улы белән иске зираттан Риза хәзрәтнең каберен таптык. Ул кеше Семей шәһәрендәге 19 гасырда бик зыялы кеше булган, дин кешесе, дин әһле. Тагын бер яңалык, ул Хабиб Рахман Масагутовның кабер ташын таптык. Ул кеше Идел, Урал җирләрендә һәм дә Татарстаннан чыккан бөек саяси эшлеклесе, ул икенче Думада депутат та булган. Революциядан кәйин шушы Семей җиренә килгәндер. Шушында имам булып бер ай эшләп, ширдән вафат булып, безнең зиратта калган икән ул кеше. Казанлылар буны беләме, юкмы билмим, әмма ләкин ул кешенең хәбәре бездә сакланып тора. Алдагы вакытта аңа шардуган куярга ниятлибез. Бүген Сабантуйга җирле татар үзәгенең иҗади коллективлары, шулай ук Астана һәм Татарстан Республикасы кунаклары катнашында зур концерт программасы әзерләнде. Утрауның төрле мәйданчыкларында гаилә дастарханы, вокал, бию, инструменталь усталык, нәфис сүз конкурслары, спорт ярышлары һәм милли уеннар узды. Шулай ук Җидепулат шәһәре һөнәрчеләренең декоратив кулланма эшләнмәләре күргәзмәсе дә күрсәтелде. Моннан тыш туган якны өйрәнү белгечләре борынгы экспонатлар коллекциясен тәкъдим иттеләр. Бәйрәмдә кунаклар шулай ук Татарстан рәссамы Руслан Ибраһимовның күчмә күргәзмәсе белән таныша алды. Ә җирле татар сәнгать мәктәбе укучылары бәйрәм кунакларын үзләренең иҗади номерлары белән сөендерделәр. Бу Сабантуйда бәйрәм кунаклары үз халкының мәдәнияте белән генә түгел, Казахстанда татарларның тарихи мәдәни мирасын саклауга зур өлеш керткән шәхесләр белән дә таныша алды. Меня зовут Диана Рашитовна Голомолдина, я из Новосибирска, я гостья на Семипалатинском Сабантуе. Мы представляем здесь акцию «Сабантуй. Мост культуры и дружбы». Наша акция посвящена в первую очередь тому, чтобы передать воспоминания о моем дедушке, о Махмуде Хамитовиче Абдулкаримове. Моя бабушка Наиля Юсуповна Абдулкаримова, тонкий знаток татарского языка. Она создавала тоже татарский центр, как помощница моего дедушки. А еще от всего сердца она писала стихи и переводила на татарский язык известных мировых поэтов. Хәзерге көндә татар бәйрәме Сабантуй милли кысаларда гына туктап калмый, ә киң бөтен халык бәйрәменә әверелеп бара. Аны хәзер хезмәт һәм шатлык бәйрәме дип кенә түгел, халыклар дуслыгы бәйрәме дип тә атыйлар. Чөнки бу бәйрәмдә күп милләтле Казахстанның бар милләт вәкилләре дә бик теләп катнашалар. Үткән елда бездә зур итеп үтте беренче халыкара иртеш буе Сабантуе. Быел без тырыштык бүгенге Сабантуйны да матур итеп үткәзергә. Сабантуйдан Сабантуйга хәтле бу безнең остров, ул уже бер парк булып күренә. Үткән ел асфальт ясадылар. Казаннан монда килделәр, агачларны утырттык, уже Казан агашы парк бар. Бу Сабантуйлар безнең шәһәргә шундый бер файда дип әйтергә була. Әдилә Төхбәтова, Барҗан Кажаканов, Татарлар, Җидепулат шәһәре, Казахстан. Бүгенге менә шулар иде, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез, сәяхәтләр кылабыз. Авырлыкларга бирешмичә, изге гамәлләр кылып, татар булуыбыз белән горурланып яшик. Исән, имин булыгыз.